Чираттагы кытлау хатыбыз Новоспасск бистәсенә аша. Бүген үзенең 50 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез, Урта Терешка авылында туып үскән Муратова Розалия Фатих кызы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан Яңа Терешка авылыннан бер туган апасы Найля Фатиховна, тормыш иптәше Ирек Загидуллович Кузяевлар, кызлары Лилия, уллары Фәрит, киленнәре Рузия, оныклары Ильяс котлылар. Сеңелем Розалия минем тормышта зур терәгем. Безнең серләребез дә уртак. Бер-беребезгә бар сорауларыбызны да, борчу мәшәкатьләребезне дә сөйләп сыйдыра алабыз. Бүген газизыбызның туган көне, алтын юбилее. Елда килгән әлеге бәйрәм кешегә тагын бер ел исти. Шушылай олыгаеп, әкренләп гомерләрнең иң матур чакларына җиттек. Дөнья җимертеп, дәртле эшләр башкарып, тормыш куа торган чак. Бу мәлдә сиңа армый-талмый, сөенеп һәм сөелеп яшәүләреңне телибез. Бар хыялларың тормышка ашсын, кадерлебез, һәм ниләр генә барып чыкмасын, бел, сиңа ярдәм итә алырлык якыннарың бар. 50 яшь ул ярты гасыр. 50 яшь ул хатын-кыз өчен иң гүзәл чор. Яңадан чәчкә атып, яшәештә яңа дәрт, сулыш алып яши башлыйсың. Без сиңа шул мәлдә көч һәм дәрт, саулык һәм сәламәтлек телибез. Авырлыклар килсә, аптырама, мине чакыр, килеп җитәрмен. Апам диеп дәшүләрең җитә, сагышларны таратып китәрмен. Шатлыкларың булса, аптырама, мине чакыр, килеп җитәрмен. Синең өчен бергә сөенешеп, татлы чәйләр эчеп китәрмен. Бүгенгедәй җитсә бәйрәмнәрең, аптырама, чакыр син мине. Кытлар өчен очып җитәрмен мин, кадерле, яраткан сеңелемне. Сау-сәламәт булып бик күп еллар туган көннәреңне каршыла. Моң сагышлар күрми үтсен гомерең, гел шатлыклар чыксын каршыңа. Рәхәт яшә җирдә, бәхетле бул, кайгы-хәсрәтләргә юлыкма. Сине яраткан һәм хөрмәт иткән туганнарың барын онытма. Хөрмәтле Розалия Фатиховна, якыннарыгызның матур теләкләрен әлеге җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомер
бәхетле yıllarını üstesin. Юбилейлар жетеді ömür öte, bulutlar atqanda yaqtılıq. Şuшы матур истәлекле яқты күннәр, қалыр бір сөйлерге сағынып. 50 яш бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле yıllarını üstesin. 50 yaş bigəzdə bik күптә şikilli, gөмірнің яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле yıllarını üstesin. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле yıllarını üstesin. Бәхетле yıllarını